Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулиллахи Мухаммадин ва алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Пәйгамбәрбез саллаллаху әйткән бер хәдисендә, ягъни шушы Суюти хәзрәтләренең Җамиус Сагир җыентыгында сахих хәдисләреннән Мән тәшәббәһә бил кауми би каумин хуа минһум. Ягъни бер кеше берәр төрле кавымга ошарга тырышса, ул шулардан саналыр ди. Ягъни әгәр дә бер кеше мөмин мөселман кавымыннан башка булган башка төрле ниндидер башка инанычта, ягъни дин белән христианмы яки яһүдиләрме, насаралармы, яки башка төр мәҗүсиләрме, яки диннән ерак булган кавымгамы, яки ниндидер бер үзенә бер ниндидер әйтик инде бер философиягә ияреп киткән яки төрлесе төрле төрлечә бер кавымга ошап, аларга ихлас күңелдән мәхәббәт тотып йөри икән, аларга ошарга теләп тырышып йөри икән, ул вакытта кыямәттә кубарылганда алар белән бергә кубарылыр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтә. Ягъни мөмин мөселманнардан булмас. Пәйгамбәрбез саллаллаху белән бергә бер сафта, мөминнәр мөселманнар белән бер сафта булмас, шушы кавым белән булыр. Ягъни галимнәр, голәмәләр бу хәдисне шәрх кылган вакытта нәрсә диләр? Ягъни шушы кеше әгәр дә ихлас күңелдән аларның эшләренә, аларның игътикадларына, аларның тышкы кыяфәтләренә, аларның гореф-гадәтләренә ияреп шушны үтәп йөри торган булса, алардан булыр ди. Тагын бер хәдисе бар, ул да булса бер хатынның угланы шушы хатынның динендә булыр дигән. Бер хәдисе дә бар. Ягъни аны да кисәтеп куя Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи Өйләнгән вакытта да мөмин мөселманнардан булсын хатыннарыгыз. Чөнки анасы тәрбияләячәк. Яки мөмин мөселман иттереп тәрбияләячәк, яки инде башка төрле диндә, яки башка төрле мәсләктә, башка төрле фикердә тәрбияләячәк ди. Бик сак булыгыз ди. Бүгенге көндәге, мәсәлән, бик бүгенге көндәге бик туры килә торган хәдис. Мән тәшәббәһә би каумин хуа минһум. Бер кеше бер кавымга ошарга тырышса, Шуларның гореф-гадәтләрен, шуларның инануларын яки шуларның ниндидер бер юлларын, киемнәрен, тышкы кыяфәтләрен шушылай йөри икән, киенеп нитеп алар кебек кыланып йөри икән, Алла сакласын, үлеп киткәндә, бу дөньядан киткәндә Алла субхана ва тәгалә ачуы булып, шушы ияреп кыланып йөргән кавымга ошап китәр. Бик куркыныч нәрсә. Күрәбез ки, кайберләре бүген карыйсың да урамда, әллә ул мөселман кешесе бар, әллә ул мөселман түгел. Гомумән теге э, кайбер вакыт әгәр дә син ниндидер бер җинаятьчеләр, ниндидер бер теге кешегә һөҗүм итә торган, кеше үтерүчеләр кебек дип әйтик инде, яки мөмин мөселманнарга каршы булган, аларны яратмый торган, аларга каршы бер ниндидер кыяф, алар йөри торган кешеләрнең кыяфәтенә кердең исә, мәсәлән, Ул вакытта вафат булып киттең исә, син шулардан булырсың. Ун күрәбез бит, әллә нинди рәвештә. Хәтта инде әнә кайберләре җәй көннәрендә күрәбез. Җегет кеше бара, майкадан, шортыдан, көрәк кадәрек сакал, башта Фидель Кастроның теге коммунистлар кия торган заманасында шуның белән Кубаның коммунистлары күрсәтәләр үзләренең коммунистлыкларын, шушы Фиделька дигән теге башта ниндидер бейсболка кигән. Кем бу? Шуның шул кыяфәт белән мәчеткә керә бит әле ул. Аякларын кыйблага таба сузып йоклап ята гырлап. Берәр сүз әйтәсең дә ул, это дом Аллаха дип кычкыра башлый. Әлбәттә, бу дом Аллаха, бу дом шайтаны түгел. Мәчетләр Аллаһ Тәгаләнең йорты. Монда Аллаһ Тәгаләдән башка нәрсә зикр ителми. Шуңа күрә үзеңнең тышкы кыяфәтеңне сөйләвеңнән, әгәр дә син шушы сүгенү сүзләрен бүгенге көндә ниндидер дини терминологияне кулланып, субханалла дип, әстәгъфирулла дип, шушы сүгенү рәвешендә кулланасың икән, синең нинди аермаң бар? Әстәгъфирулла сүзе Аллаһы Тәгаләдән түбәнчелек белән куркып, тетрәп, тирләп, пешеп, гафу сорауны аңлата. Сөбханалла дигән шулай ук гаҗәпләнеп бөтен күңелең Аллаһ Тәгалә белән нуры белән, Аллаһ Тәгаләнең нуры белән тулып, Сөбханалла, нинди матурлык, нинди Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте дип әйтә торган сүзне, әгәр дә син шулай теге урам малайлары кебек сөбханалла, брат, әстәгъфирулла, брат дип шулай йөри башлыйсың икән, хәтта шундый теге урысча э, пошли, брат, намазнем дип. Бу нинди сүз бу? Намазнем. Каян килеп чыккан? Шушындый сүзләр белән йөрисең икән, димәк син Лә илаһә иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ сүзләрен кабатлап йөрсәң дә, әгәр дә теге кавымга ошый торган булсаң, син димәк ул кавымнан буласың. Димәк син урам кешеләре белән бергәлектә сафта басып торачаксың. Дингә тел тидергән, динне мыскыл итеп, дин белән шутить иткән кешеләр сафында булачаксың. Әгәр дә синең кыяфәтең, тышкы кыяфәтең ниндидер дәрәҗәдә гаурәтең капланмаган икән, бүгенге көндә күрәбез аны. Гомумән, мөселманнар гаурәтләрен каплап йөриләр. Ниндидер трусыйдан гафу итегез, шорты булса, трусы ул. Ул өйдә йөри торган нәрсә, бакчада йөрергә мөмкин аның белән. Пляжда йөрергә мөмкин. Майкадан иде, ләкин мәчеткә киләләрмени шуның белән? Урамда бөтенесе шулай йөри бит. Эссе бит, диләр җәй көне. Эссе булсын. Җәһәннәмнең уты тагын да эссерәк. Мондагы эсселеккә түзгән кешеләр җәннәтнең күләгәләрендә шушындый бер ярау җирләрдә булырлар, чишмәләр янында булырлар ди. Шуңа түзгәннәр. Яки инде, мәсәлән, һәрбер, һәрбер нәрсәдә, әгәр дә син тәкәбберләнеп йөрисең икән, кемнәр тәкәбберләнеп йөри бу дөньяда? Мин-минлек кыяфәте белән, тәкәбберләнү рәвешендәге киемнәр киенеп, яки тәкәбберлек кыяфәте белән кемнәр йөри? Димәк, син шулардан буласың. Әгәр дә мөэмин мөселманнар белән булырга теләсәң, Пәйгамбәребез саллаллаһу Рас Мухаммадун Расулуллаһ, Пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейһи вәссәлам ди Коръәни Кәримдә. Вәлләзина мәгәһу, анарга ияргән мөэмин мөселманнар ничек? Әгыйззәтун галәл кафирин, әзилләтун галәл муъминин. Ягъни киресенчә, әзилләтун галәл муъминин, әгыйззәтун галәл кафирин алар. Алар мөэмин мөселманнар каршысында, Аллаһ Тәгаләне санлаган кешеләр каршысында түбәнчелекле. Шул кадәр ихтирам итәләр. Бер көферлек күрсәләр, алар шул көферлеккә җирәнеп карыйлар. Ул көферлектән качалар. Шуңа әгәр дә син урамнарда, әгәр дә бер кеше, бер дустың, аны да әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу дус тотканда карагыз, сезнең дусларыгыз нинди? Әгәр дә синең дустың Ниндидер бер кабахәтлектә йөри икән. Син алтындаган мөмин мөселман булсаң да, син дустың белән бәрабәр буласың, бергә буласың. Кыямәт көнендә дә, Аллаһ Тәгалә каршында да. Әгәр дә ул дустың эчкече, ул дустың Аллаһ Тәгаләне сүгә икән, ул дустың мөселманнарга тел тидерә икән, ул дустың ничек тә булса ислам динен мыскыл итә икән, син аның белән һаман дус булып йөрисең икән дә, синең мөселманлыгың шуның кадәр кенә. Ни өчен? Чөнки син шуңа риза булдың. Пәйгамбәрбез саллаллаһу Җабраил галәйһиссәлам турындагы бер хәдисен искә төшерергә кирәк. Анысы да Сахих Бухарида килә. Бер кавымны, бер карияне юк итәргә җибәргән вакытта Җабраил галәйһиссәламгә Җабраил галәйһиссәлам әйтә, анда бер кеше бар ди. Шул кадәре итагатьле сиңа, я Раббым, шул кадәре башын сәҗдәдән аермый, менә шунардан башла, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ник? Тегеләрнең кабахәтлекләренә риза булып, шуларга ияреп, аларга каршы дәшмәде, ди. Туктатмады. Алардан качмады. Шуңа күрә утырмагыз юллар өсләрендә, әгәр буш сүзләр сөйли торган җирләрдә утырмагыз. Ниндидер кабахәтлек кылына торган, ниндидер планлаштыра торган кешеләр белән бергәләшеп утырмагыз, аннан качыгыз, борылып утырыгыз, хәтта Аллаһ Тәгаләне зикер итә башлаганча кадәр аларга якынаймагыз дигән Коръәннең аяте бар. Ни өчен? Шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең газабы төшәр дә, син дә шулар белән бергә газапка эләгерсең, ди. Бер кавымга әгәр син ничек кенә ихтирам итсәң дә, бер кавымга ошарга тырышсаң, бүгенге көндә ул кавымнан китәрсең, Алла сакласын. Әгәр тышкы кыяфәт белән, сөйләшүләрең белән, киемнәрең белән, хәтта аларның мыскыл иткәннәренә риза булып торуларың белән, Мөэмин мөселманнарны санламаулары белән булган кешеләр янында аларга ошарга тырышып йөрисең икән, димәк, син дә шулардан. Бүгенге көндә аяныч ки, кайбер яшьләребез алны-артны белмичә, уңны-сулны белмичә, кием мәсьәләсенә дә игътибар итмиләр, мөэмин мөселманнарны киресенчә. Әнә аларныкы дөрес түгел дигән булып. Мөэмин мөселманнарның ниндидер бер зикер-тәсбихтә булсалар, кылана инде дигән формада әйткән сүзләре. Яки әдәплелеккә чакырган вакытта бу әдәп болай булырга тиеш түгел, әдәпсезлекне әдәп иттереп күтәрә торган яшьләребез бар. Бу эшләрне кемнән өйрәнәләр? Исламга каршы булган, мөэмин мөселманнарга каршы булган, гомумән кешелек дөньясына каршы булган кешеләргә дән өйрәнәләр дә, алар кебек кыланып йөриләр. Бик аяныч хәлләр. Бик аяныч. Алла сакласын. Төзәлеп, үзебезне төзәтеп калырга кирәк бу мәсьәләләрдән. Бигрәк тә бүгенге көндәге шушы исламда яңа аяк баскан кешеләргә әйтә торган сүзем. Әнә ул түбәнчелекләрне, диндә ныклыкны олылардан өйрәнергә кирәк. Абыстайлар булсын, абзыйлар булсын, шушы олыларыбыздан, картлар, карчыкларыбыздан өйрәнергә кирәк. Алар шушы элеккегеләрдән күреп, ничек булырга тиешлеген нык иттереп саклап киләләр бүгенге көндә. Аллаһының рәхмәте яусын һәрберебезгә дә. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебездән дә разый булсын. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһ.